Безнең монда булуыбыз безнең өчен бик зур бәхет. Безгә бу яңалык. Сез беләсез инде, Барс Медиа компаниясе 22 ел татар җыры фестиваль үткәрә. Бу хәзерге көндә инде халыкара фестиваль. Чын-чынлап бөтен кайда татар, башкорт халкы яши, безгә киләләр фестивальгә. Ул бик зур итеп үтә. Безгә килделәр Америкадан, безгә килделәр Австралиядән, безгә килделәр Мәскәүдән, бөтен татар төбәкләреннән якыннан. И шунда әйткәндә инде безнең иң якын җиребез, кайда безнең халык яши, кайда без иң якын дуслар Башкортстан. Күршеләребез, һәм күршеләребез. Әйе. 8 ел безнең татар музыкаль телевидениебезгә, телевидениедә инде менә җиденче ел инде без үзебезнең телефестивальне үткәрәбез. И беренче тапкыр ниһаять килдек Уфага. Конечно. Уфада безнең бик яраткан, безне карый торган, безгә мөнәсәбәт бирә торган тамашачыбыз. Без аны сизәбез бөтен яктан да. Уфа, Уфада, Башкортстанда бу яктан безгә бик күп фикерләр килә. Без моңа гел җылы сүзләр ишетәбез. Шуңа күрә бу инде шуңа без монда уйлыйм инде бу беренче генә тапкыр булмас, икенче генә тапкыр булмас. Башкортстан безнең җиребез, безнең халкыбыз яшәгән җир. Башкортлар, татар, татарлар һәрвакыт бергә-бергә яшәгәннәр. Ә чынында инде без алып бара торган эш ул җыр сәнгате. Шуның белән берләштереп, шуның белән бергә яшәргә, шуның белән телне сакларга, шуның белән матур итеп яшәргә. Хөрмәтле коллегалар, әгәр дә сезнең сорауларыгыз бар икән, туган икән, без аларны кабул итәргә һәм җавап бирә башларга әзер, рәхим итегез. Мөмкинме? Башкорт халкы һеҙҙе яраткан өсөн генә килмәгәнһегеҙ ҙә инде. Төп маҡсаттарҙы әйткәндә, ни өсөн? Бәлки, ниндәйҙер икенсе тәжрибә алырға килгәнһегеҙ. Тағы ниндәй өмөттәр менән килдегеҙ Башҡортостан еренә? Мин әйтәсем килә, без һәрвакыт тәҗрибә алырга әзер, чөнки укырга, өйрәнергә беркайчан да соң түгел. Без соңгы елларда зур үзгәртешләр апарабыз. Менә Үзебезнең татар радиосы фестивален үткәрдек, зур итеп, элек рок фестивальләр үткәрә торган итеп, шушындый фестивальдә. Анда Анвар Нургалиев бөтенесен җимереп эшләде. Нигә кул чапмыйбыз? Радик яраткан Греевыз, анда бөтен халыкны күтәреп, бөтенесен. Айдар Айдар инде ул чынында безнең компаниянең башында торган кеше. Айдар белән кайчандыр дус булганда уйларыбыз юк бу эшләрдә. Шуңа күрә мин әйтәсем килә инде тәҗрибә генә түгел, бу рәхмәт йөзеннән дә, чөнки Башкортстанда күпме чыгышчыларыбыз бар, яраткан җырчыларыбыз. Вот Айдар Галиев, Радик Иләшев Галиев. Анар Нургалиев. Моннан саный-саный башласа, мин кайчак, мин кайчактан уйлыйм, Башкортстанда күбрәк, так, әйе, Филүс Кадиров монда. Салават Фатхетдинов. Саный-саный башласак, ә чынында инде элекке вакытта ук, Илһам абыйлар вакытында ук без мондагы җырны җырлыйбыз, Өфе юкәләре, әллә кайчаннан беләбез. Шуңа күрә шушы низә киткәнбез. Туган йортта диварлар да булыша диләр, бу сезнең турындамы? Туган якта зур премиядә чыгыш ясау нинди хисләр уята? Бик тә шатмын TMTV премиясе Башкортстанга килгәне өчен. Чөнки без Татарстанга гына барып шундый матур, грандиоз концертлар карый торган идек. Но быел безнең Башкортстанга килеп шундый матур концерт оештырганыбыз өчен зур рәхмәт. Әлбәттә, Үзебездә йырлау, күршеләрдә без инде ике республикада яшәйбез. Татарстанда да, Башкортстанда. Һәм инде бүгенге чара Башкортстанда булуына мин бик шатмын. Һәм инде Алла бирһә, гел дә күбрәк шундый татар йырымы, башкорт йырымы, тенчи премиялар Өфелә дә булса, без бик шат булырбыз. Мин уйлыйм инде, Радик, бу беренче адым гына булыр дип. Аннан соң зуррак та итеп, монда Рәхмәт, рәхмәт. Элвин, чыннан да безнең чакыручыларның, чакыручылар арасында Элвин килегез булачак, яхшы булачак дип әйтеп торучы нәкъ беренче Элвин иде. Элвин, рәхмәт сиңа һәрвакыт сезнең поддержканы, теләктәшлекне без тоеп торабыз. Без шундый сәламәт конкуренция шартларында эшлибез һәм бу чыннан да бик куандыра. Бу безнең туган ягыбыз, Уфа, Башкортстан. Безгә чынлап та ул дулкынлыч та, дулкынландыра да мондый мероприятиеләрдә чыгыш ясау. Чөнки без чынлап та менә Барс Медиа компаниясе, TMTV аша алдык данлык дип әйтсәм зуррак булыр инде бу. Данлык булсын дим микән. Шуңа күрә аннан килеп инде яңадан да үзебезгә кайтып шушы компания белән Камил сезгә зур рәхмәт. Мин әйтәсем килә, безне үстерүдә зур шундый эш эшләвегез өчен, чынлап та ул сезнең эшегез, сезгә чиксез рәхмәт. Шуңа күрә бүгенге мероприятие ул чынлап та бик шундый символичный дияр идем. Ул чынлап та ике халыкны дуслаштыру, менә дуслаштыру түгел, дуслыкны ныгыту, ул чынлап та бик зур шул ягыннан да бик менә Лилия әйтмешли, чынлап та безнең концертлар куюлар, ул ул татар телендә, башкорт телендә үстерүгә күпчелек менә безнең концертлар гына булыша. Ул безнең тел турында теге хөкүмәт буенча укыган турында укулар, дәресләр әзәйсә дә, ә безнең җырларыбыз һәрвакытта татар телендә, башкорт телендә. Ул менә бу чынлап та Камил абый бу шул эштән дә бик зур өлеш шунда диясем килә. Шуңа күрә үзебездә бүген безгә бигрәк тә күңелле һәм дулкынлыч та, рәхәт тә. Тәҗрибәле кеше буларак шулай ук үзегезнең фикерегезне белдерсәгез иде. Чөнки сездән дә тәҗрибәлерәк кеше артистлар арасында әлегә юк. Тәҗрибә дип инде, әйе, тәҗрибә еллар буе ана шулай аралаша-аралаша, бер-береңне күрә-күрә, аны каягыт тәнкыйтьләр аша, каягыт мактаулар аша үтә-үтә килә инде ул. Еллар, еллар буе аны сатып алып булмый, аны бүләк итеп тә булмый, аны үтерә кирәк барыбызга да. Менә ул бергә чынлап та күп юлларны үттек. Менә монда зур тәҗрибә беләсезме тагын, мин уйлыйм, әлбәттә, Камил Мамедович әйтеп үтте, ул кая барсак та без тәҗрибә алабыз, өйрәнергә, укырга беркайчан да соң түгел дип әйтте. Шул вакытта миңа калса, бүгенге ТМТВның Уфада булуы шулай ук урындагы, урындагы эстрадага да, телевидениегә дә төрле яклап барыбер шулай ук тәҗрибә читтән карап, карап күп әйберне алырга мөмкин булыр дип уйлыйм. Миңа бик шатлыклы бер, бер информация, мин аны элек белеп бетми идем. ТМТВны бик күп карыйлар икән Башкортстанда. Ул хәтле үк дип белмәдер идем, бик карыйлар. Димәк, кешене теге көчләп бик кнопкага бастырып булмый, димәк, ул ничектер җәлеп итә. ТМТВ премиясенең дә авторитеты һәм популярлыгы зур икәнен күрсәтә. Билетлар бик тиз таралган икән, без беләбез шулай. Һәм бүген бернигә карамастан, Тамашачылар шатланып киләчәкләр. Бу вакыйга, бу бик матур вакыйга. Бәлки ул чынлап та беренче тапкыр үткәрелеп, соңгы тапкыр булмас дип өметләнәбез. Киләчәктә безнең ике республика арасындагы эстрада, сәнгать арасындагы араларны ул тагын да якынайтып, баетып, матурлап җибәрә торган күренеш дип әйтер идем.